сәхнә күп вакытны ала. Шулай бит. Әзерләнү күп вакытны ала. Концерт ул тиз генә үтә дә китә. Ә менә көне-төне бит репетиция, җырлау, җыр язу. Ну шулай да вакыт тагын бер нәрсәгә бик күп вакыт китә. Бу давалау дип әйтсәм, булай целительство. Сөз ничек ошыймы, ошамаймы, целительство дигән сүз бар инде ул. Аны ничек кенә заменить итеп булмай, алыштырып. Давалау бу кызык, бер мөгъҗизәле бер хәл бу. Әни гомер буена яшь балаларны давалый, әле дә исән ул. Иң кирәклесе сәламәтлек. Сәламәт булсаң, шат булсаң, дөнья да җитә, кирәге берләр дә җитә, бәхет тә җитә, Аллаһка шөкер. 81 яшь әнигә. Ул бик шул татар телендә әйтсәк, шүкрү дигән нәрсәләр бар бит. Чистарту, бөтен эшләрен эшләйм. Җиренә җиткереп. Бик күп кешеләр аңа мөрәҗәгать итә. Берничә ел менә мин үзем электә сизәдер идем. Бу көч дип әйтәме нәрсә? Сәләтме, ничек әйтсәң дә. Сизәдер нәрсәдер бар икәнен. Яшерен генә ярдәм итеп, кешенең теге авыртуын югалту, боль снимать итү дибез бит. Шундай нәрсәләр башланды. Шуннан соң инде ныклап әнидән мин сорадым. Әйтәм, ничегрәк, менә шундый хәл. Ул әйтте, улым, синдә бу көч булырга тиеш диде. Мин аны беләм ди. Үзенчә киңәшләр әйтте инде миңа. Ниндидер дугалар теге ятларга бирде. Нәрсәдер өйрәтте, ничегрәк. Ул күбесенчә бит инде мусульман каноннары буенча давалый. Шуннан соң шул үзе белгән әйберләрне бик күп сөйләде инде миңа. Мин аны әле дә кайткан саен яздырам, диктофонга яздырам, телефонга төшерәм, камераларга төшерәм. Һәрбер сүзе аның теге незаменимый. Һәрбер сүзе Бик зур материал. Ул кайчанда бер кирәк була. Әниләр, әтиләр мәңгелек түгел бит инде. Барбыр. Аларның әйткән сүзләре особенно менә шушы направлениедә. Миңа бик нык ярдәм итә башлады. Но шулай да мин киттем Уфага бер таныш хәзрәткә. Шушы хәлне сөйләп биргәч, шулай әйтте, апаем ди, синең күңелең ничек? Бу эшсез син булдыра алмыйсың. Барбыр бу эш белән сиңа шөгыльләнергә кирәк. Күңелең аша, йөрәгең аша үткәрергә туры киләчәк һәрбер кешене. Үзең сайлаган юл. Но только син кеше эзләп йөрергә тиеш түгел диде. Мин уйладым ул вакытта, бу берничә 3-4 ел булган хәл. Мин уйладым, реклама турында әйтәдер дип уйладым. Бу ул вакытта. Әле генә мин барып җитте. Ул кеше эзләп йөрергә тиеш түгел дигән сүзләр һәрбер кеше килә, кем ниндидер файда сорап. Ул Аллаһ Тәгалә эше. Ул йөртә кешене. Ул бит инде теге русча сүз инде. Санкция. Ул бирә безгә. Ул кешегә даваланырга тиешме, ул тиеш түгел. Ул хоть ничек бургала, шуңа барып кайта. Мин ул килгән кешегә барбыр аның өчен җаваплылык Аллаһ Тәгалә алдында алырга тиеш. Мин аңа мөрәҗәгать итеп, ул кеше өчен сорарга тиеш. Әле генә барып җитте, ул кешеләр ул килә икән мине табып. Шул дөрес була. Ул вакытта 99% ул даваланачак. Син үзеңә аның
авырлыкларын, аның ширләрен алмыйча, ул терелә алмый барыбер да. Барыбер шул нәрсә бар, үзең аша үткәрү. Аннан соң инде ул алган аның әйберен нейтрализовать итү. Ансы инде теге целительның квалификациясы дип әйтәбез инде. Андый нәрсәләр бар. Менә әле аңлый башладым. Ул нинди юлга басканымны. Элегрәк 2-3 ел элек миңа кызыклы иде. Кызык теге температурасын нормализовать итү инде. Нидер авыртуны, давлениены. Кызык хәл. Башта кызык иде. Хәзер ул минем өчен теге обыкновенный хәлгә. Көндәлек эш инде. Шулай да теге нәрсә әйтәсем килә. Бу җаваплылыкны мин элек аңламай идем. Хәзер уже барып җитте миңа. Көннән көн ачыла бу сәләт. Көннән көн кешеләр күп килә бит инде. Алар запись буенча киләләр. Төрле шәһәрләрдән киләләр. Төрле хәл белән. Анда баласы маның, ДЦП манда, нәрсәме, рак манда. Нинди хәлдә генә киләләр. Һәрберсен хәзер күрә башладым. Кешенең нәрсәгә килгәнен күреп торам. Кайчан дәваланасын күреп торам. Нәрсә булып бетәсен күреп торам хәзер. И ярдәм итеп кенә барышып кит, акчаны алдым дип, андый нәрсә безнең юлда дип әйтәм инде, целительствода. Андый нәрсә юк. Син аны дәвалай алмайсың, әгәр дә аның хәлен үзеңә алмасаң. И шул бер кызык хәл туа бит инде. Син күбрәк ул кешеләрне дәвалай, допустим, акча өчен син дәвалай башласаң, син бит аларның бөтен үзенә алгач, аның ширләрен, син уже сәхнәгә дә чыга алмайсың. Син уже җырлый да алмайсың. Шуның өчен ниндидер бер теге баланска китерү кирәк. Бу инде сәләтне дип әйтәм инде. Бу кызык хәл әле бик аңлашылып та бетми. Теге бик зур дәрәҗәдәге врачлар белән киңәшләшеп инде аларның теге аларның пожеланиясе дип әйтәм инде. Ниндидер нәрсәләр әйтәләр бит алар. Теге ниндидер көч бар икән аларда. Теге принимать итәләр инде. Бу бит инде барыбер була торган хәл. Шулай да бик теге ышанып бетерлек тә хәл түгел. Алар әйтәләр инде, синең эшеңдә самый главный теге кешегә зиян китермисең. Файдасы бар. Алар нәрсә икән аңлатып бетерә алмыйлар. Мин үзем дә аңлатып бетерә алмыйм. Зияны булмагач, алар каршы түгел. Димәк, сез моны табиблар белән киңәшәшеп киңәшәшмичә булмай. Бу бит инде самозванецлар ул күп ул. Мин бит инде теге сәхнә кешесе, публичный кеше, ничек мин теге втихаря квартирада утырып кына дәвалай алмайсың. Шуның өчен официальный статус бар. Бу теге юридический база дибез бит инде. Шуны әзрәк караштырып, документларны барсында ничегрәк булырга тиеш, шушы направлениедә үземә әзрәк укыштырып, изучать итеп, барсында теге формасына китергә туры килде. Халык белән эшләү, һәрбер кеше белән эшләү бит ул зур җаваплылык и кызык кына түгел бу бик җаваплы. Һәм инде кешеләрне дәвалагач, сез үзегез әйтеп торасыз, сез кешенең ул бит инде сезгә күңелле хәле белән килми бит инде дәваланырга. Аның ниндидер сәбәпләр аркасында ширләре була бит инде. Сез ул кешене кабул итәсез, аңлашыйсыз һәм аның ширин үзегезнең йөрәгегез, күңелегез аша үткәреп җибәрәсез. Сез көч бит күп сарыф ителә, энергия күп сарыф ителә. Үзегез соңнан ничек үзегезгә көч алып эшләп китәсез? Мен менә шул баягына әйтеп алдым, квалификация дип менә иң кыены шушы әйберне югалту, нейтрализовать итү.
чыгарума. Ансы инде бик зур, сложный вопрос. Күбесенчә табигать ярдәм итә. Су, җәй көне булса инде су кырулар, үлән, җирдә яту. Ул дөрес әйттегез, энергия. Аны менә компьютер. Ул вирус кирсә, аны берничек тә чыгара алмайсың. Антивирусникны включать итеп, кабызып, шул антивирусник җиңәчәк. Шунысмак, ул вирус кешедә булган энергияны мин алырга тиеш. Аны ничектер чыга. Шушы антивирусник дип әйтәм, табигать үзе. Күбесенчә табигать белән шул берничә көн үтә инде, әгәр дә бик теге ширле булса инде, берничә көн йөрисең, анда уже сәхнәгә чыгып булмый. Чыгарып бетерәсең 2-3 көн эчендә бер сеансны. Бер сеанс, бер үткәргән сеанс. 20-30 минут эчендә кешенең бөтенсендә белеп бетереп була. Кешенең нәрсә, нинди зыян килгән, нәрсә кичергән, нәрсә күренә. Маны теге әйтеп булмый, нинди күз белән күргән. Ул сизелә, кулга сизелә, күзгә сизелә, тәнгә сизелә. Нык сизелә торган әйберләр. Шуңа табигатьтән бирелгән сезгә сәләт. Сәләт һәм сез аны инде кулланып тормышта кешеләргә ярдәм итү юлында сөйләйсез. Сәхнә белән, сәхнә эше белән бергә.